Гомәр Бәширов болай ди. Җидегән чишмә җырының музыкасын язырга алынган соң, берәр атнадан Сара ханым аңа көй язуы хакында әйтте. Язуын яздым да, үземне канәгатьләндерми әле, диде. Икенче атнада җыелышта очрашып, яңадан шул хакта сүз кузгатты. Синеңчә, ул җырның көе ниндирәк булырга тиеш? диде. Аның музыкасында халыкның табигатькә мәхәббәте сизелсен иде. Аннары килеп халыкчан булуын теләр идем. Аны бит халык җырлый. Текстында халкының гореф-гадәтенә дә басым ясала. Чишмә, кыз белән егет вәгъдәләшү урыны, йөзек, җидегән йолдыз, хушлашу, дидем мин. Сара ханым тыныч кына сукмакларны бик үк өнәп бетерми. Аның үз фикерен ап-ачык итеп, турыдан бәреп әйтү гадәте бар. Ә халыкчан дигәнне син ничек аңлыйсың? Халык җырларына ошатып язу дип түгелме? Ди. Һич алай түгел, дидем мин. Сара ханым халыкчанлыгын, халыкчанлыкның нинди мәгънәдә йөрүен үзе дә бик яхшы белә. Бу төшенчәне мин киңәйтебрәк аңлаттым. Сез халык җырларын турыдан-туры үз әсәрләрегезгә күчермисез бит, шулаймы? Шулай. Мин халыкчанлыкны Сәйдәшчә аңларга тырышам. Тик халыкчан дигәндән, халык та мәңгегә бер төрле генә булып калмый бит. Ул да үзгәрә. Берәр мисал, берәр мисал да китерсәгез, дидем мин аңа. Мисалы шул, Карурман җыры чыккан заманнарда халык тормышы башкарак, җырлары да сагышлырак булган, әйеме? Ә хәзерге заман яшьләре сузынкы көйне түгел, җанлы ритмны, җитез хәрәкәтне ошатарак төшәләр. Димәк, нишлибез соң инде, дим. Сара ханым гадәт, гадәттәгечә рәхәтләнеп көлеп җибәрде. Димәк, шундый көй язарга туры килә инде. Үзе халыкчан да булсын. Әмма анда хәзерге заман сулышы да сизелеп торсын. Ул кинәт җитдиләнеп китте, сер сөйләгәндәй тавышы да акрынайды. Беләсеңме, ул көй миңа 15 көннән бирле тынгылык бирми инде. Мин аны ике атна буена эзлим. Күңелемнән чишмә тавышларын да, кошлар сайраганын да тыңладым, романыңны да укыдым. Ямь-яшел болын буйларында да йөрдем. Кайчакларны күңелгә ятышлы кирәк авазлар да ишетелгәли. Менә, менә көй башланып китәр шикелле. Табам мин ул көйне, табам, табам дигәч табам. Сүзендә торды Сара ханым, тапты ул көйне. Аның көчле таланты җырны иң популяр әсәрләрнең берсе дәрәҗәсенә күтәрде.